Суда yüz alasın mı? Biz sizni kürmit düz alayım, siz düz alasız mı? Konsertқа барасың, мен концертқа бара алмайм, сіз жырлаячақсыз mı? Шундук үзгәрттек, әзгәне халык җырын тик ишекләре бик туры килмәде кебек. Ләкин Рәфинә белән Рәзил җырлаячакмы юк микән хәзер бергәләп ашыкларбыз. Кунакханәгә рәхим итегез. Сәлам, хош килдегез. Көнегез уңышлыгына башланып киттеме? Идеаль көнегез ничек башланырга тиеш сезнең? Шулай гармон астына. Җырдан башланган бик яхшы булырга тиеш ала бирсә. Рәзилнең ул бик яхшы гадәте бар, бик яхшы ике гадәте бар. Ул безгә кунакка һәр вакыт хатыны һәм гармоны белән килә. Аерылган юк икесеннән дә. Көнләшмиме Рәфинә гармоннан? Бигрәк күп вакытын гармонга бирәсең, гаиләгә игътибарын кими. Кайчакта әйтеп, Бер дә сораган юк бу сорауны чөнки кайчакта әйтеп куя инде. Булай шаяртып әйтәме, чыннан әйтәме, шуңа ансы билгеле түгел. ничә алар синең? Алар бер Хатының түгел гармоны. Дөрес аңла. Шетта парасан 4-5-6 тирәсе бардыр. Субханалла. Алар бөтенсе шундай уникаль, эксклюзивмы? Һәр берсе үз урынында мисал гармон, анары берничә баян бар, хромка гармоны, хәтта электрон баян да бар. Ул Россия шарында эшләнгән иң беренче электрон баяннарның берсе ул Тапас 1 дип атала. Аны тартасы да юк, ул раритет. Раритет бу. Аны шундый инженерга биреп, мин аны яңадан эшләтеп, bütün кнопкалары, төймәләре эшли һәм уйный. Әлбәттә сүзебез 10-нчы музыкаль премия Болгар радиосы оештырган концерт турында барачак. Сезнең беренче катнашуыгыз гына түгел, шулай бит? Юк, менә бер көнне санап утырган идек без анаймы, дуэт буларак, менә бу 3нче тапкыр. Без Менә шул дуэт буларак сездә гел драматик, ниндидер бурчулы, сагышлы, кайгылырак җырлар өстенлек итә, Яшерин Батыр түгел. Быел нинди җырга өстенлек бирдегез? Быел мәхәббәт ярында Риваль Хисмәтуллин көйе, Айгөл Валиуллина сүзләре. Бу җырны без беренче ишетүгә гашык булдык. Ул андый бик теге трагичный җыр түгел ансы. Шундый мәхәббәт ярына, романтик җыр, романтик. Шуңа күрә без аны сайладык та, һәм менә быел нәкъ шушы җыр белән Болгар премиясына Елыбызны түгелләргә булдык. Лаек булдык. Хәзерге вакытта репетицияләр барадыр инде. Бу җырны инде без хәзер төшереп калдырган юк, кая барсак та җырлыйбыз. Шуңа күрә инде ул безнең хәзер яхшы килеп чыга дип әйтегез ул. Анары махсус 10 декабрьгә шул милли премияга без костюмнар тиктерәбез. Иң беренче костюмнарны шунда шул әзерлек бара инде. Шунда әзерлек бара. Номер өстендә әзерлек. Бик кызыклы модельләр белән таныштык. Белмим нәрсә килеп чыгар, но былай матур костюмнар булырга тиеш инде. Ниндидер үзенчәлекле, кабатланмас образлар тудырасы килә бит инде сәхнәдә. Шуңа күрә тамашачыны иң беренче чиратта гаҗәпләндерәсе килә. Шундый матур хыяллар белән янып йөрибез әле бүген. Бу инде шул концерт оештыручылар белән бергә эшләү процессы шулай бит анда. Кием дисеңме, җыр дисеңме, образ дисеңме, персонаж дисеңме, алар персонаж хавага әле барып җитмишдер инде бар Рәфинә белән Рәзил булып каласыздар инде. Менә сез дуэт буларак җыр өйрәгәндә ничек эшләнә ул? Рәзил гармунда баяндамы, син вокал ягыммы, ничек башкарыла менә ул? Юк, бу нотага эләкмәдең бит инде, ник булсын? Син юкмынсы да былай кирәк. Ничек эшләнә менә сездә? Башта без теге җырны бит инде гашык булып, бу безгә бара, сайлап аласың. Анарысын талаша бераз тональностьны килибез әле, чөнки тавышлар бит безнең төрле. Миңа түбәнрәк җырларга туры килә. Миңа югарырак җырларга туры килә, шуңа күрә бер урталыкка киләбез. Диапазоннар зурай битте. Шулай әйтә, хәзер. Шулай җыр килеп эләккәч бит баянга җырлап карыйбыз. Рафина фортепианога утырып фортепианога җырлап карыйбыз. Төрле Былай иттерсәк ничек, былай иттерсәк, но күпчелек җырның туу процессы шул аранжировкадан соң студияда. Барбер менә студияда безнең инде хәзер үзебез бергәләп эшләгән Илдус Давлянов Рәзилнең якын досты, шуңа күрә күбрәк инде менә студияда инде без аны җыр формалашып бетә. Формалашып бетә. Шулай да дуэтыгызның режиссеры булып кайтсыгыз санала. Күбрәк миндер инде. Яшерин Батырын түгел. Чөнки Рәзил баянчы буларак җырлармын дип уйламагандыр, дәйме? Ул җырчы буларак ул вазифаны үз өстенә алгандыр. Ну, аның өчен теге тәҗрибә дә кирәк бит инде, тоемлау да кирәк инде. Бергә киңәшләшеп эшлибез, ләкин барыбер күбрәк менә мин үз өстемә алам инде шул
формалаштыру якларын. Кайсы куплетны, кайсы ниләрне бүлү. Илдус белән бергәләп өйрәтәбез без аны. Бу кырында булай итеп җырла дип. Рәзил айны ашу килсә, ей сез аны карап баянда гармунда уйный белмисез дип әйтәдер, әйме? Теге яздырган вакытта бер юлны әллә ничә тапкыр, бер 60-70 тапкыр да булырга мөмкин. Рәзил арып бетә инде. Юк, булай булмый ди. Ошо мен кич буена бер 50-60 җырлыйм төрле баянга. Үзе баянга уйнап ул теге 100гә якын җырлап та утырга мөмкин. Өйдә балаларда музыка ничек тә булса чагылыш табамы? Аларга музыка белән тәрбия биреләме? Алар үсәләрдер шул тәрбияне алып, ишетеп Минем битендә. хыялым менә үзебезнең халык җырларын алар менә яттан белсеннәр иде дип. Шуңа күрә теге кайбер җырларны менә өйрәтә дә башладык. Әле кичә Рәзил гимн өйрәтте бик ныклап. Хәзер мәктәпләрдә гимннарда җырлату кайтып битендә шуңа беренче куплетны гимн ятлап утырдык, ятладык. Аталияда Татарстан гимнын уйнап буламы? Бәлки буладыр. Хәзер дөрес басмасмын дип бик Җаваплы. Шулай да нигә булмасын, кыенлыклары күп булса да, җыр сәнгате ул сезнең өчен илһам чыганагы, шулай бит. Шулай яшәү мәгънәсе. Менә санап утырдык дидек, яңадан шул премиянең йолдызларына әйләнеп кайтык, әйме? Бер көн әле менә санап утырдык дидек. Менә 10нчы йолдыз сезгә нәрсә китерер икән? Яки ул сезгә рәкмичә авторларга булыр микән, ничек уйлыйсыз? Сез катнашучы гына булырсыз микән? Яки ул концертта катнашкан бүтән кешегә биреләме? Шәхсән мин үзем дә белмим. Шулайдыр. Юкмы? Быел менә Авторларга да бирелә, авторларына бирелә һәм башкаручыга бирелә. Авторларга диплом бирелә, башкаручыларга шул йолдыз моңарчы шулай иде. Быел бәлки үзгәрешләр бардыр, анысын без белмибез. Кайда саклана ул сезнең кадерле йолдызлар? Безнең кадерле йолдызлар балконда, тәрәзә төбендә яки иң күренекле Без җирдә. балконга, дөресен әйткәндә, балконга яшереп куйдык. Чөнки ул сынның хайран гына авырлыгы бар. Һәм без теге балалар, ялгыш кына теге һәм алар авыр. авыр. Балаларны саклау ягыннан аларны әлегә яшереп куйдык әле. Шулай травма ягыннан ул травма ала куркынычлар тудыра күрмәсеннәр мөмкин. дип. Алайда теге ул бик озак кына өстә торды. Өстә полкага без аны Алла бирсә, менә 4нче сын алгач, бер махсус урын 4нче балага яла белән махсус качырып, дипломнарны шунда җыеп куйырбыз Алла бирсә. Алла бирсә, 10 декабрь, 10 премия сезнең инде 4нчеме, 5нчеме йолдызыгыз, шулай 4нче дидегез бага ялгышмасам. Бәлки икене бирерләр. Бәлки шундук. Сез икәү булгач, тамашачылар әгәр дә инде Рафина белән Рәзилне күрергә телли икән, рәхмәт итәләр әлеге концертка. Аларның гына түгел, башка җырчылар да булачак. Хәзер әлеге әңгәмәнең иң төртмәле сорауы дип әйтим микән, иң кыен сорауы дип әйтим, яки иң мавыктыргыч сорауы дип әйтә буладыр. Сезнең йөреп китү тарихы нидән гыйбарәт һәм яшь арагыз күпме? Әлеге сорауга, хөрмәтле тамашачылар, сез җавапны ТНВ телеканалының социаль челтәрләрендә таба алачаксыз. Хәзергә без музыкаль дуэт, җырчы пар Рафина Рәзил белән саубуллашып,